Исәнмесез, кадерле укучыларым. Онлайн дәрестә күрүемә сезне бик шат. Без сезнең белән оксидларның физик үзекләре һәм классификациясе буенча практик эшне башлап җибәрәбез. Нәрсә соң ул оксид? Бу матдәләрнең серләренә төшеник. Оксидлар неорганик кушылмаларның табигатьтә иң киң таралган классы. Түбәндә оксидларның башка исемнәре бирелгән. Сез шул оксидларны эшкә аерып языгыз. Литосфера, гидросфера, атмосферада очрауы буенча. Силициум О2, елга акымы, кварц, кремнезиум. NO2, азот дүрт оксиды. SO2, күкерт дүрт оксиды. Алюминий 2O3, балчык, боксит формасына туры килә. Феррум 2O3, кызыл тимер таш. CO2, углекислый газ. H2O, су. Феррум О тапкырланган феррум 2O3, магнитлы тимер таш. CO, серем газы. Шуларны аерып языгыз. Җавап белән танышып беттек. Литосферада силициум О2, елга акымы, кварц, кремнезиум әйтеп беткәнемчә, алюминий 2O3, балчык, боксит, феррум 2O3, кызыл тимер таш, феррум О тапкырланган феррум 2O3, магнитлы тимер таш, ул безнең литосферада очрый. Гидросферада очрый бар тик безнең су гына, гидро сыеклык су дигәнне аңлата. Атмосферада очрый CO2, углекислый газ, NO2, азот дүрт оксиды, SO2, күкерт дүрт оксиды, NO, азот 2 оксиды, CO, серем газы. Икенче бирим белән танышып бетик. Түбәндә бирелгән кислота һәм нигезләргә нинди оксидлар туры килә? Килеп чыккан оксидларның исемнәрен һәм классификация буенча нинди оксид икәнен языгыз. Сезгә бирелгән H2CO3, натрий OH, H марганец O4, HNO2, алюминий OH эшләтелгән, стронций OH eklәтелгән. Укучылар, әйдәгез икенче биремнең җаваплары белән танышып бетик. Әйдәгез беренчесен мин сезгә аңлатып алам. Сезгә бирелгән H2CO3. Углеродның валентлыгын санап чыгарга кирәк. Әйдәгез телдән исәпләп карыйк. Водородның валентлыгы 1-гә тигез, кислородның 2-гә тигез. 2-не тапкырлыйбыз 3-кә була 6, 1-не тапкырлыйбыз 2-гә була 2, 6-дан алам 2-не кала 4 һәм индексатора 1. 1-гә бүләм. Мен углеродның шушы формада безнең алган валентлыгы 4-кә тигез икән. Шушы H2CO3 формасына нинди оксид туры килгәнлеген санап чыгарабыз. Кагыйдәне искә төшерәбез. Нәрсә соң ул оксид? Оксид 2 элементтан тора, шуның берсе кислород. Язабыз CO. Мәк бирелгән кислота формасында углеродның валентлыгы 4 икән, һәм оксидында да валентлыгы 4-кә тигез булырга тиеш. Кислородныкы 2-кә тигез. 4 белән 2 урта кабатлы була 4, 4-не 4-кә беләм 1, 4-не 2-кә беләм 2. Мәк безнең формула килеп чыкты CO2. Ул безнең 4-кә тигез булгаштан кислота туры килүче оксидларны кислота оксидлар дип атыйлар. Шуңа күрә бу безнең килеп чыккан кислота оксиды. Икенче мисалны карыйбыз. Икенче мисал сезгә биргән натрий OH. Гидроксогруппаның индекста саны металлның валентлыгына тигез. Әйтеп биткәнемчә, химик элементларның периодик системасы таблицасынан караганда натрийның валентлыгы 1-гә тигез. Мәк натрийның валентлыгы 1, гидроксогруппаны кышлай индексатора 1-ле. 1-ленә без язмыйбыз. Нинди оксид туры килә язабыз? Язабыз натрий, язабыз О. Демәк натрийның валентлыгы 1, кислородның валентлыгы 2, уртак баглаучы 2 була. Демәк безнең натрийның индексына килеп чыга 2. Бусы безнең нигез классына керә, ә бусы безнең оксид, чөнки 2 элементтан тора. Нигезләргә туры килүче оксидларны нигез оксидлары дип атыйлар. Бу безнең нигез оксиды килеп чыга. Алдагы җавапларны слайд белән чагыштырып тикшерегез. Арасыннан бары тик оксидларны гына сайлап алыгыз һәм аңлатыгыз. Ни өчен оксидка кертәсез? Сайлап алган оксидларның исемнәрен һәм классификация буенча нинди оксид икәнен языгыз. Сезгә бирелгән кальций CO3, магний O, N2O, калий бром, SO2, барий OH eklәтелгән, цинк O.
Кадерлі оқушыларым, әйдәгез жауап белән танышып үтәбез. Ике элементтан торган һәм шуларның берсе кислород булса, мондый матдәләрне оксидлар дип атыйлар. Шушы бирелгән матдәләр арасыннан магний О магний оксиды, нигез оксиды. N2O азот пероксиды, тоз барлыкка китермәүче оксид. SO2 күкерт дүрт оксиды, кислота оксиды. Цинк О цинк оксиды, амфотир оксид. Кадерлі оқушыларым, әйдәгез 4-нче бирим белән танышып үтик. Оксидларның формулалары һәм классификация буенча нинди оксид икәнен языгыз. Сезгә монда бирелгән уже исемнәре: кадмий оксиды, тимер 3 оксиды, калий оксиды, азот 5 оксиды. Дүртенче биремнең җавапларын слайдта күрәсез, һәм әйдәгез беренчесен минем белән язып алыйк. Кадмий химик элементларның Дмитрий Иванович Менделеев период системасында икенче төркемнең ян төркемчәсендә урнашкан. Димәк, аның валентлыгы 2 тигез. Язабыз кадмий. Язабыз О. Валентлыгы 2, валентлыгы 2, индекста була 1-1. Бу безнең кадмий оксиды, металл оксиды. Бу була безнең нигез оксиды. Икенчесен карыйбыз. Феррум. Язабыз О. Сезгә әйткән тимер 3 оксиды. Тимернең валентлыгы 3 әйтелгән, кислородныкы 2. Килеп чыга феррум 2O3. Ул безнең була амфотир оксид. Калий оксиды. Калий Менделеев период системасында беренче группада урнашкан, 1 валентлы, 2 валентлы. Шуңа күрә калийның индексында килеп чыга 2-ле. Мәк бу безнең нигез оксиды. Һәм соңгысы азот 5 оксиды диелгән. Язабыз азот N, язабыз О. Мәк азотның валентлыгы 5, кислородныкы 2. Демәк, индекста килеп чыга 2 һәм 5. Әйтеп үтелгәнчә, тоз барка китермәүче оксидлардан кала, башка барлык не металларда кислота барка китерәләр. Шуңа күрә бу була безнең кислота оксиды. Мәк без сезнең белән биремнәрнең дәреслеген тикшереп алдык. 5-нче бирем белән танышып үтик. Түбәндә бирелгән оксидлар нинди оксидка кергәнен һәм исемнәрен языгыз. Купрум 2O, алюминий 2O3, силициум O2, CO, хром O3, марганец O. Әйдәгез җаваплар белән танышып үтик. Купрум 2O, бакыр 1 оксиды, нигез оксиды. Алюминий 2O3, алюминий оксиды, амфотир оксид. Силициум O2, кремний 4 оксиды, кислота оксиды. CO, углерод 2 оксиды, тоз барлыкка китермәүче оксид. Хром 6 оксиды, кислота оксиды. Марганец О, марганец 2 оксиды, нигез оксиды. Соңгы слайдта сез кислоталарның формулаларын һәм кислоталарга туры килүче оксидларын күрәсез. Бу сезгә таблица ярдәмлеге өчен куелды. Кадерлі оқушыларым, безнең практика эш шуның белән тәмам. Игътибар өчен бик зур рәхмәт. Безнең алган бүгенге дәрестә белемнәребез алда дәрестә сезгә ярдәм итәр дип ышанып каласым килә. Сау булыгыз.